Сәлем, дусларым. Мин бүген аэропортка килдем. Аэропорт ул самолетлар килеп төшә һәм очып китә торган урын. О, монда минем дустым Очкын да бар икән. Сәлам, дустым. Мине дә үзең белән һавага ал әле. Сәлам, Ромай. Әйдә, утыр. Ура! Минем әле самолетка бер тапкыр да утырганым юк. Дусларым, кешелек тарихында кешеләр бик күп төрле әйберләр уйлап чыгарганнар. Кыш кебек очарга хыялланганнар алар. Еллар буе өйрәнеп, очкычны уйлап тапканнар. Аңа самолет дип исем биргәннәр. Нинди зур галимнәр бар кешеләр арасында. Һәр әйбергә дә исем тапканнар. Без бит самолетны башкача атамыйбыз. Мондый сәләткә бары кешеләр генә ия. Кызык, тагын нәрсәләр уйлап чыгарырлар икән әле кешеләр? Очкын, без нигә һаман очып китмибез соң? Ашыкма. Очып китү өчен мин башта тизлекне арттырырга тиеш әле. Алай икән. Тизрәк күккә менәсе килә бит. Менә очып та киттек. Заман үзе өйрәтә. Татар халык мәкале. Менә шул, дусларым, эле хыялда гына булса, хәзер күккә кадәр менеп була. Самолетлар бер җирдән икенче җиргә һавада тиз арада очып җитәләр. Менә инде зәңгәр күктә ак болытларны да күзәтәм. Очкын, мин синең канатыңны күрәм. Дусларым, сез самолет очыртып уйнарга яратасызмы? Сездән зур яңа ачышлар көтеп калам. Галим булыгыз.